Бүгінгі көндә битлек төп саклану чараларының берсе булып тора. Аның менә шундый бер тапкыр кулланыла торганнар да, һәм инде юып, үтүкләп берничә тапкыр файдаланырга мөмкин булганнар да бар. Иң мөһиме шуны истә тотыгыз. Әгәр дә сез кибеткә кергә уйлыйсыз, я булмаса җәмәгать транспортында йөрисез икән, битлектән булу төп таләпләрнең берсе. Өйдән чыккан вакытта SMS ярдәмендә рөхсәт алырга кирәк. Моның өчен 2590 номерына кирәкле максатны күрсәтеп SMS җибәрү сорала. Баланы мәктәпкә алып бару, хастаханәгә, дачага, банкка бару, яшәү урынын алыштыру һәм күп функциялы үзәккә бару. Ә инде SMS рөхсәттән башка үз мәшгульләргә, үз эшләре буенча урамга чыгарга рөхсәт ителә. 65 яшьтән олырак булган кешеләргә бары тик өйдә генә торырга кирәк. Шулай ук Россиянең башка төбәкләреннән яки чит илдән Татарстанга кайткан кешеләргә дә 2 атна карантинда өйдә тору мәҗбүри. Шулай ук алар белән бергә яшәүче кешеләргә дә 14 көнне өйдә генә үткәрергә кирәк. Әгәр дә сез үзегез яши торган йорт янындагы кибеткә чыгарга, даруханәгә керергә яки этегезне урамга алып чыгарга уйлыйсыз икән, сез шуны истә тотырга тиеш. Үзегез яши торган йорттан 100 метрдан да еракка китәргә ярамый. Эш бирүчеләр дә тиешле таләпләрне җиренә җиткереп үтәргә тиеш. Исәнмесез? Иң беренче чиратта температура в норме. Эшкә килеп кергәч үк тән температурасын үлчәү мәҗбүри. Һәм инде икенчедән барлык хезмәткәрләр дә махсус саклану сыйкчалар белән тәэмин ителгән булырга тиеш. Ә инде бүлмәләрне даими рәвештә җилләтеп тору мәҗбүри. Хәзер чәч алдыруның да үзенең тәртибе бар. Дәүләт хезмәте порталына теркәлеп, аннан рөхсәт алганнан соң айына бер тапкыр чәч тарашханәгә килергә мөмкин. Бүгенге вазгыять белән бәйле тернәкләндерү, социаль ярдәм күрсәтү оешмалары, сәүдә үзәкләре, парклар берсе дә эшләмәй. Бу әлбәттә беренче карашка уңайсыз булып тоелса да, әлеге чикләүләрнең барысы да халыкның сәламәтлеге һәм иминлеге өчен шулай эшләнә. Бүгенге катлаулы көннәрдә үзебезгә һәм бер-беребезгә карата игътибарлы һәм мәрхәмәтле булсак иде. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр өйдә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.